Рәхмәт әби, редискаң үзендә генә торсын. Кичен көтү кайткач, кәлҗәңгә ашатырсың. Нурлат информ сайтында конкурска килгән эшләр егермедән артык. Нурлат районы укучыларыннан тыш, Алпар, Апас мәктәпләрендә белем алучылар да бар. Шигырьләрне конкурсантлар татар һәм рус телендә җибәргән, яшь чикләве җиде һәм аннан өлкәнрәкләр. Ай, коя көмеш нурларын юл буе тирәгенә. Өздереп сайрый сандугач, кирәген бирә генә. Кабатланмас моң конкурсында эшләр дүрт номинация буенча карала, һәркайсында өч призлы урын өчен премияләр биреләчәк. Иҗат эшләре унберенче февральгә кадәр кабул ителә һәм безнең сайтта урнаштырыла бара. Җиңүчеләр тавыш бирү ярдәмендә ачыкланачак. Гакыйль абый безнең коллективның бик якын дусты иде. Һәм дә инде без, ул исән булганда да, аннары соң ул вафатыннан соң да без аның иҗатына гел әйләнәбез дә кайтабыз инде. Телевидение экраннарында да еш күрсәтәбез, үзебезнең газеталарда да басабыз инде, бастырабыз аның турында язмаларны. Һәм дә инде безнең теләк, балалар да аны белсеннәр һәм үзебезнең районыбызның горурлыгы булган, үзебезнең якның талантлы шагыйре турында күбрәк белсеннәр дип тырышабыз. Шигырь укучылар конкурсы белән беррәттән Гакыйль Сәгыйровның иҗатына багышланган рәсем ясаучылар һәм җырлаучылар бәйгеләре дә игълан ителде, аларда теләгән һәркем катнаша ала. Без быел бирәбез аның премиясен. Без, безнең кешеләребез анарга лаек. Ике кеше мәдәнияттә һәм мәгариф өлкәсендә үзләренең өлешләрен керткән кандидатларга. Фестиваль шагыйрьнең туган көнендә, уналтынчы февральдә Нур татар мәдәнияте үзәгендә уза. Бәйге җиңүчеләре дә шунда бүләкләнәчәк. Оештыручылар сүзләренчә, беренче төбәк-ара чара якташыбызның иҗади мирасын популярлаштыруга зур этәргеч булып хезмәт итәчәк. Гөлназ Хәсәншина, Алмаз Вафин, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.